Пионер урамының базар тирәсендәге өлеше берничә сәгатькә ябылып торуы шәһәрлеләрдә төрле сораулар тудырды. Ишке эшләр бүлегеннән алынган мәгълүмат буенча, урамда шикле предмет хуҗасыз сумка ятуы ачыкланган. Полиция бүлегендә ул турыда уяу гражданнар хәбәр иткән. Нәтиҗәдә бу хәбәрне полиция хезмәткәрләре бөтен кагыйдәләргә туры китереп тикшергән. Махсус операция барышында хуҗасыз сумканың куркынычсыз булуы ачыкланган. Анда кемнеңдер шәхси әйберләре генә булган. Сумканың хуҗасы әлегә табылмаган. Хөрмәтле баулылар, әгәр дә сез ниндидер шикле әйберләргә тап буласыз икән, бу турыда 5-13-02 номеры буенча полиция бүлегенә хәбәр итә аласыз. Бүгенгә менә шулар иде хәбәрләрнең яңа чыгарылышы 12 ноябрь көнне эфирга чыгачак. Исән имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.